Hayırlı günler. Biz Kariyev театрының 35 жылдық юбилей сезонына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм біздің қонақтарыбыз Луиза Николаевна Шарова, Абдулла Кариев есіміндегі Қазан Татар дәулет яш тамашачы театр директоры, Ринат Мирзахасанұлы Аюпов, Абдулла Кариев есіміндегі Қазан Татар дәулет яш тамашачы театрының баш режиссері, һәм театрның қызметкері, Татарстанның халық артисті Халида Сұңғатуллина, Гүлназ Галимуллина, Татарстанның атқазанған артисті, Эльдар Гатауллин, Абдулла Кариев есіміндегі Қазан Татар дәулет яш тамашачы театр артисті, режиссер. Луиза Николаевна, бірінші сұрау сізге. Сөйлеп кетсеңіз, бізге сіз бұл сезонны нендей нәтижелер білән тамамлайсыз, һәм нендей йомғаклау чаралары узачак? Әлі тамамламайбыз. Хайырлы күннәр барыгызга да. Біз сезгә гел-гел килеп ордеры бетермәс өчен менә шулай җыелып инде Уптым Илаһи буласы 2 айдагы вакыйгалар турында біраз сөйләп узарга дип килдек. Һәм безне котлый аласыз. Без яңа гына кайтып төштек Санкт-Петербург шәһәреннән. Без анда 2нче мәртәбә бик мәртәбәле Арлекин фестивалендә катнаштык. Ул балалар театрлары арасында иң мәртәбәле фестивальләрдән санала һәм 183 театр спектакльләре арасыннан безнең Камыр Батыр спектакле шулай ук сайлап алынган иде. Без аны Санкт-Петербург шәһәренең Зазеркалье театры сәхнәсендә күрсәттек һәм жюриның махсус призын, дипломын алып кайттык. Шундый куанычлы хәбәребез бар. Һәм инде сезонның менә бу 2 ай вакыйгаларына килгән вакытта һәрберсенә әле аерым тукталырбыз. Төп вакыйгаларны гына әйтеп узам. Безнең бу юбилей сезоны булгачтан без бигрәк тә басым ясыйсыбыз килде. Нәкъ менә театрның традицияларына, үзебезнең театрга нигез салган һәм театрның исеме белән бәйле булган шәхесләргә. Һәм без инде 25 февральдә башлап җибәрдек театрның туган көненнән алып һәм искә алдык үзебезнең шәхесләрне дә очрашулар форматында да уздырдык. Буыннар диалогы дигән хәмәл ул тагын булачак. Шулай ук без Абдулла Кариев эзләре буйлап сәяхәткә сәфәргә җыенабыз 8 майда. Аның тууына 137 ел тула һәм шул көнгә туры китереп без аның каберен зиярат кылудан башлап туган ягына Кылбай Мурасага кайтып, анда шулай ук төрле чаралар циклы эшлибез, якташлары белән очрашабыз һәм артист спектаклен алып кайтып күрсәтәчәкбез. 14 майда без тамашачыны көтеп калабыз. Көннәр матурайды, хуш исләр таралды Казанга. Яралу дигән безнең хореографик музыкаль перформанс, ул безнең гаилә көне уңаена туры китереп эшләнәчәк һәм театрыбыз каршындагы мәйданда узачак. Без аны хәйрия кысаларында эшләргә булдык. Анда тупланган акчалар безнең республика балалар йортына күчереләчәк. Һәм тагын куанычлы фестивальләр циклы дәвам итә. Безне чакырып алдылар Иркутск шәһәрендә уза торган Байкальский талисман дигән фестивальгә. 2 июньдә без Иркутск шәһәрендә Вампилов исемендәге өлкә яшь тамашачы театрында Тимур һәм комета спектаклен күрсәтәчәкбез һәм алай гына да түгел 3 июньдә Иркутск шәһәрендәге татар җәмәгатьчелеге безнең килүебезне шул кадәр көтә ки, алар хәтта Сабантуйны да безнең килү көненә багышлап уздыралар. Монысы шаяру әлбәттә, ләкин без анда Сабантуй булган көнгә туры киләбез һәм безне әле мәртәбәле кунаклар иттереп андагы Сабантуйга да чакырачаклар. 12-18 июньдә без чакырабыз танылган драматург, шулай ук бик күп остаханәләр уздыруы белән билгеле.
инсценировкалар эшләү остасы буларак билгеле Анастасия Букреева дигән драматургны, һәм ул бездә уздырачак Караш инсценировка лабораториясын. Бу безнең яңа башлап җибәрә торган проектыбыз, без аңа зур өметләр баглыйбыз. Һәм бу лаборатория 2 этапта үтәр дип ниятләп торабыз. Беренче этабында булачак драматургия кануннары буенча теория һәм шулай ук инсценировка осталыгы буенча теория. Анастасия аны уздырырга ниятләп тора 15-20 кешелек шундый масса белән. Инде шуннан сайланып алынган авторлар белән алга таба театр портфеленә мәктәп дәреслекләренә керә торган татар классикасы әсәрләреннән 2 автор белән бергә алар инде театр портфеле өчен махсус инсценировка әзерләячәкләр. Безнең моның 2нче этабы көз көне булыр һәм җәй дәвамында авторлар белән драматург эшләр һәм инде без кышка таба театр портфеле өчен 2 әсәр алырбыз дип өметләнеп торабыз. Һәм 23 июньдә без инде бу турыда узган юлы килгәндә сөйләгән идек. Безнең театрның бу сезоны ябылу, юбилей сезоны ябылу тантанасы булачак. Анда шулай ук без көтеп калабыз журналистларны, киң җәмәгатьчелекне. Ул шундый җиңелчә, рәхәт, яшьләрчә форматта узар дип өметләнеп торабыз. Аның режиссеры Эльдар Гатауллин булачак һәм без инде шунда ук үзебезнең каһарманнарыбызны, театрыбызның каһарманнарын артистлардан башлап, һәрбер сәхнә монтировщигына кадәр анда бүләкләп, зурлап, искә алырга ниятләп торабыз. Һәм 30 июньдә хәзерге вакытта театрда Ренат Хәсәнович эшли «Ал җилкәннәр» спектаклен әзерләү процессында театр, репетициялар бара. Ренат Хәсәнович 30 июньдә әлеге спектакльнең ачык репетициясын тәкъдим итәчәк. Хәзер сораулар булса, һәрберсенә иркенләп, туктап җавап биреп узарбыз. Рәхмәт, Ренат Мирза Хәсәнович. Бу ачык репетиция хакында сөйләп китсәгез иде, ал җиткәннәр. Александр Гринның «Ак җилкәннәр» повесте буенча эшләнәчәк спектакль. Ул 12 яшьтәге балалар категориясенә адресланачак, Алла бирсә. Ниһаять, балалар өчен махсус хыялны тормышка ашыру. Менә бу матур повестьны тормышка ашырырга без әзерлекләр башладык. Аның инсценировка авторы һәм татар теленә тәрҗемәчесе Назифа Каримова. Ул инде безнең Кролик Эдвардның тәрҗемәсен эшләгән иде һәм шулай ук аның инсценировкасында эшләгән менә шундый прозаик, татар прозаигы Мәскәүдә эшләп яшәүче. Бу спектакльнең композиторы Юсуф Бекчентаев, 2 хореограф чакырылды. Аның берсе Камал театрынан Артур Шайдуллин һәм Григорий Кириллов. Менә Пантера театрынан менә бик кызыклы әсәр булырга тиеш. Бу безнең ниндидер бер этапны үзебез өчен эшләп, аннан яңадан көз килгәч, бу спектакльне инде премьер иттереп тәкъдир итәргә тырышабыз, Алла бирсә. Ни өчен нәкъ менә Назифа Каримова чакырылды? Назифа Каримованың аның тәрҗемә итү принциплары миңа бик ошый. Ул тәрҗемә генә итми, ул сәхнә, ул театр кешесе булгач, артистның сәхнәдә действенный диалог булсын өчен ул бик нык тырыша һәм аның тәрҗемә иткән әсәре, инсценировкасы теге гади әдәбият кенә түгел, үзенең артыннан ияртә белә, хәрәкәт бирә. Шуңа күрә мин аңа мөрәҗәгать иттем.
Рахмат, біздің әлі сұрауларымыз болыр. Артистларға сөз берейік. Халида ханым айтып кетсеңіз де, мына бұл шараларда сіз нендейдір роль башқара шақсыз, нешек нендей әзірлікте, әзіргі вақытта. Исәннәрмесез барыгызда. Әйтеп үткәнчә, безнең инде май айы зур вакыйгалар булачак дип, мин шуны гына өстәп әйтә алам. Габдулла Тукайның менә бу ай Габдулла Тукайга бәйле безнең май айында Габдулла Кариевның туган көне дидек без 8 майда. 14 майда безнең Сахибҗама Волжскаяның туган көне, аңа 131 була икән. Фәрит абыйга безнең шушы театрны төзүче Фәрит абыйга Хабибуллин Фәрит Әхмәтҗановичка 82 яшь булган булыр иде 31 майда. Без инде менә аларның искә алып зияратларга барырга тырышабыз инде, Алла бирса. Аннан соң инде бездә концертта булачак. Без май айы бик уңышлы булачак. Безнең закрытие була инде сезонны бу 23 июньдә. Шулай бит, Ринат Хасанович? Менә шул чараларда катнашырга тырышам, концертта да катнашырга тырышам, әле Алла бирса. Алла бирса, Ходай бирса, барсы да алда. Әйе, Байкалга да барасым бар икән әле минем. Байкалны гомер буена күрәсем килде. Менә Байкалга барам икән бит мин. Менә бит гастрольләр була безнең. Шунда барам. Комета дигән, Тимур һәм Комета дигән спектакльдә без 3 әби катнашабыз анда. Biz инде башта уйлаган идек, безне алмаслар инде дип, әмма дә ләкин безсез булмый икән. Булмый, барабыз Алла бирса. Юк, инде әле генә сөйләшеп утырдык. Халида апа әйтә, менә хәзер рольләр юк, бер кайда алып бармыйлар. Менә бөтен әйтелгән менә бу әйберләрдә сез бар. Шуңа күрә әйтеп булмый, мине алмыйлар, мине юк. Бөтен проектларда да катнашасыз. Катнашырга тырышам, яшьләр белән бергә кайнарга тырышам. Шуның өчен Яшьләр театры булгач без төрле спектакльләр куярга тиешбез. Сайлап алу мөмкинлеге булырга тиеш. Безнең театрда ул мөмкинлек бар. Бездә милли әсәрләр дә бар, яшьләр өчен дә бар. Килегез. Күрегез. Рахмат. Гүлназга сөз берейік. Сіздің үшін менә нендей рольлер истә калырлык нендей рольлер булды һәм шулай ук юбилей чаралары хакында әйтеп китсәгез иде. Юбилей йылы дип әйтегез, сезнең өчен нәрсәсе белән истәлекле булды? Юбилей йылы дип әйтәм, юбилей сезоны. Ну, ул юбилей сезонында да элекке рольләрен уйный инде. Алары да кадерледер. Бу юбилей сезоны бу ел бик каты эшләдек. Спектакльләр, Аллага шөкер, бик күп. Нинди рольләр? Бу елны безнең Ромео и Джульетта. Ромео и Джульетта спектакле чыкты. Шулай ук менә Ал җилкәннәр, Алла бирса. Шулай ук язгы концерт. Ул инде безнең музыкаль программа. Безнең театрда тукта инде. Ерактан башлый. Ерактан. Һәммә белә. Хәтер елгасы инде ул безнең музыкаль. Анда безнең театрда җырчы артистлар бик күп. Шуңа күрә без менә шундый җырлы спектакль дип әйтим. Шулай ук 14 майда сәгать 8-дә Алла боерса безнең театр майданында Яралу спектакле күрсәтеләчәк. Ул музыкаль хореографик перформанс. Шулай ук Рөстәм маҗаралары. Ул инде ул спектакль 2 кеше уйный ул спектакльдә, шулай ук бик кызыклы, яхшы спектакль. Шулай нәрсә дидең әле? Әйтеп бетердем. Кайсы рольләр сезнең өчен аеруча истә калды? Аеруча гомумән менә шушы театрда эшләү дәверендә әлбәттә миңа бик күп рольләр уйнарга туры килде. Шундый күп рольле актриса булу бәхете.
иң истә калганнары, иң яраткан рольләрем инде ул әлбәттә иң беренче ролем. Ул Галия Бану роле. Шулай ук башмагымда Сәрүәр бик һәммәнең барысын да чутлый башласаң. Сер итеп кенә әйтәм, ел дәвамындагы Гөлназның уйнамый калган көне юк диярлек. Әйе, шуңа күрә минем башым буталып бетте инде. Балаларны санаган вакытта карап торасың, һәм Гөлназдан башка үткән бер көн дә юк. Ойына минем 15 спектакль чамасы чыга инде. Көн аралаш дисәк була. Сезонны ачканда, шутлап чыгарсак, иң күп спектакль ел дәврендә уйналган кеше ул Гөлназ Галимуллина була. Алар икәү анда Альбина Гайзуллина һәм Гөлназ Галимуллина, алар икәү шулай ярышалар, кем күбрәк уйный дип. Дигән булыгыз инде җегетләр. Әйе, шулай әйтәләр бит, егетләргә күбрәк роль бирәләр дип, амында кызлар күбрәк уйный булып чыга. Ничек шулай килеп чыга безгә? Феминизм килеп чыгаймы? Әйе. Узган елда менә безгә һәр сезон ачылганда безгә дипломнар бирәләр. Анда спектакль саннары язылган инде. Бу елны, узган елны 158 спектакль булдымы? Ренат абый да тапшырганда миңа 158 ди. Әйтәм, әйе, 158. Шутлап караган ик шул көн аралаш килеп чыга инде. Шуңа күрә хәзер Я шуннан белиндер Рамис кызларының язмышын. Татар милли хатын кызларының язмышын. әйе. Üstəп şunu гына әйтәсем килә. Менә бу яралу перформанс дибез бит индеме? Анда менә урамда алар Хади Такташ, Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләренә бәйләп менә шулай итеп хәрәкәтләр белән чыгыш ясаячаклар алар. Бик кызык булачак. Бу яралу перформансның режиссеры безнең Булат Гатауллин һәм шулай ук хореограф Елена Музеева. Яралу ул ничектер яр сүзе дә баранда, яр кырые кебек барда. Алар ничектер менә шушында яралу шытып чыккан кебек менә алар менә шулай шундый бик матур булачак урамда. Бу проект уйланган вакытта нәкъ менә 60-нчы елгылар һәм аннан соң шагыйрьләрнең иҗатларын алып, нәкъ менә иҗат ничек туа, ничек ярала һәм театрның эчендәге тормыш ул нинди, шуны символик хәрәкәтләр һәм шигъри тел белән бергә үреп тәкъдим итәргә без аны сезон ачылган вакытта эшләп караган идек һәм инде менә хәзер тулыканлы урам пространстволары өчен һәм безнең театр алдындагы мәйданчыкны да буш тотмыйча безгә халыкны җыяр өчен без аны менә шушындый формада эшләргә булдык. Көтеп калабыз сезне, көннәр матур булып. Карасагыз, безнең белән булсагыз бу көнне артистлар өчен дә бик күңелле булыр иде. Рәхмәт Элдарга сүз бирик. Менә тамашасы хакында ни өчен нәкъ менә шулай дип аталарга булдыгыз һәм заманча дип әйтелгән, яшьләрчә дип әйтелгән нинди үзенчәлеге булачак. Сезон не булгандамы? Менә сезнең 5:35 дип аталган. 35 аңлатыла бит. 35-тән 5. Соңгы тапкыр мен Луиз Николаевнаға әйткән идем, монда мине бер тапкыр да чакырмадыгыз дип, менә инде икенче тапкыр киләм, силәргә уже сүзем юк, кем әйтмешли. Әйе, бу елны мин яңа әйбер белән килдем, безнең аның названиесе туып килде, 35-тән 5, һәм дә инде бөтен әйберләрнең серләрен ачмас дип, инде бөтен сере шул көнне ачылачак. Чыннан да инде безнең бу сезон ябылышы, бу сезонны гына туплап аңа бирү генә түгел, гомумән менә бу 35 елда ничек нигез салды, чөнки үткән еллар алар бар, безнең театрыбызның нигезе булып кала. Шуңа күрә дә менә һәрбер әйберне бәяләп чыгу, менә Луиз Николаевның башында әйткәне, һәрбер цехларны, чөнки әлбәттә инде сәхнәдә тамашачы күрә безнең театрның йөзен ул артистларны, һәм дә инде ул артистлар артыннан күпме кеше тора, артистларның күпме көче тора, нинди генә театрның тагын дуслары, башка театрлар бергә менә бу бөтен
сообщество шундай дружный менә коллективный культурный әйбердә ничек менә алар бөтен әйберне топлап сәхнәгә чыгаралар. Шуңа менә нигез бәя бирәсебез килә. Һәм дә инде менә бу сезонда да безнең бик күп премьералар чыкты. Һәм дә әйтәсе килә безнең һәрбер чыккан әйбер юкка гына түгел, безнең ул барысы да тамашачының курыкмыйм алга әйтергә, тамашачының күңеленә үтә, чөнки безне чакыралар һаман фестивальләргә, без анда буш кул белән генә кайтмыйбыз. Менә инде бу Орликиндә без инде икенче тапкыр, менә беренче тапкыр без хикмәт әкиятләр белән барган идек. Анда зритель тамашачы безне бик матур итеп кабул итте. Бу юлы безне уже белеп, тагын да җылы менә озакка менә шулай тамашачы тагын да күбрәк, тагын да алкышлап әйбәт кабул итте. Без инде юл салдык, олап алдык ул зрительне, һәм дә инде менә безгә рәхәт менә шулай үзебездә генә түгел, һәм дә төрле җирләрдә яңа дуслар табып, яңа тамашачылар. Шул тагын нәрсә турында әйтеп китмәдек. Ну, ябылу турында инде менә һәм дә шул ук көнне күрербез, без һәрбер кешене билгеләп узырбыз, һәм дә инде анда күрербез. Тагын бер тапкыр менә истәлекләргә, үзебезнең уй фикерләребезгә кире кайтып, нәрсә безнең театрыбыз нәрсә үтте, һәм дә инде менә бу бүгенге әйберләр булыр өчен нинди көч салды, шул бөтен әйбер шунда булачак. Шулай дип өметләнәм. Әле үзем дә белмим, чөнки үзегез дә беләсез, эшләгән дәвердә барлык нәрсә үзгәрә. Шуңа күрә минем ниятем шундый, һәм да мин шул ниятемне тагын бер тапкыр әйтәм. Шуңа ирешергә тырышырбыз дип әйтәм. Дөресен генә әйткән вакытта, соңгы тапкыр менә театрның юбилее 5 ел элек, 30 еллыкка уздырылган иде, һәм үзенә күрә 5 ел гомер ул әз гомер түгел. Без менә башлап җибәргән вакытта 25 февральдә Ренат Хасанович Татар безнең театрның гына түгел, гомумән татар театрының ничек барлыкка килүенә, татар театрының ничек нигез салынуына йөз тотып артист белән без ачып җибәргәндә, шулай ук хәтерләсәгез, эшләгән идек фото күргәзмә, ул безнең театрның шушы 35 ел гомере эчендә нинди премьералар булган, нинди спектакльләр булган, теге знаковый дип әйтегәндә артистлар белән бергә без кече сәхнәне дә ике яктагы баскыч пролетларына да менә торган урыннарга да куйган идек күргәзмә, һәм ул шул килеш куелган килеш тора. Анда безнең экскурсияга килгән кешеләр дә карый аны, балалар да карыйлар. Без таныштырабыз, кемнәр бу, кемнәр эшләгән бу театрда, нинди спектакльләр чыккан. Һәм менә бу ябылган вакытта, ябылу тантанасы вакытында инде безнең әле тагын менә бу 5 ел эчендәге аралыкка да күпмедер күләмдә ретроспектива эшлисебез килә. Һәм сезне көтеп калабыз шул тантанага да. Моннан тыш тагын әйтәсем килә, сезнең бераз гына киная белән сезнең игътибарыгыз бик җитеп бетмәгән кебек тоела. Безгә бер проектыбыз бар. Ул да булса Әлифба. Без аны иң кичкенә нәни тамашачыларыбыз өчен эшләдек. Без бик зур рәхмәтле Марат Гытов улы Әхмәтов һәм комиссия ярдәме белән чыгарылды, ул проект тормышка ашырылды. Бу безнең балалар бакчалары өчен шундый выездной алып барып күрсәтә торган спектакль, бәләкәй генә, ләкин ул безнең татар әлифбасы, татар гореф-гадәтләре, безнең милли бәйрәмнәребез, геройларыбыз, каһарманнарыбыз, милли символларыбыз турында һәм аны әти-әниләрдә, балалар да һәм балалар бакчаларының мөдирләре дә бик яраталар. Хәзердә бик алып барганнан соң безгә бик күп фикерләр, рәхмәт сүзләре килеп ирешә. Һәм менә без бу бәләкәй генә кадерле спектаклебезне сезон ябылганча кадәр Казан балалар бакчалары өчен алып барып күрсәтә торган булабыз. Бушлай безгә шундый мөмкинлек бирелде. Һәм безнең бу спектакльне бик көтеп торалар. Килеп карап китсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Бәлки сезгә дә ошар. Нәни тамашачылар белән килегез, балаларыгызны
туганнарыгызның балаларын алып килергә мөмкин һәм әгәр дә ниндидер балалар бакчаларында бик көтеп сусап торалар икән, бәләкәйләр өчен спектакльләргә безгә хәбәр итегез, без шулай ук барырга әзер. Ә инде көзгә таба без шушы спектакль белән Чаллы һәм тагын якын тирә районнарга, Татарстан Республикасының районнарына да чыгарбыз дип ниятләп торабыз. Мен берне Рузилә ханымга карап отырам. Аның өстендә бик матур шәрек күлмәге бар. Шәрек. Ни өчен моңа бәйләнәм хәзер? Безнең бит Нәүрүз башлана ала берсә, Нәүрүз театр фестивале ала берсә. Һәм бу Нәүрүз фестивалендә безнең театр Юсуф спектакле белән катнашачак. Алла берсә. Менә шул искә төште әле. Һәм алай гына да түгел, Ринат Хасанович, без ала берсә көз көненә Юсуф спектакле белән Сөннәтче бабай һәм Юсуф спектаклен алып барачакбыз Мәскәү тамашачысына күрсәтергә. 2 көн дәвамында без аны тәкъдим итәчәкбез Мәскәүдәге киң татар җәмәгатьчелегенә. Һәм инде форум кысаларында, Ислам форумы кысаларында шулай ук безгә килеп карарга, Казан кунакларына да килгән тамашачыларга да мөмкин булачак. Рахмат. Сорауларыгызга. Башта Луизаның кинаясына киная белән башлыйм әле. Журналистлар, артистларга яки театрның төрле кешеләренә SMS белән, ниндер WhatsApp белән сораулар бирсәләр, зинһар җавап бирегез, пожалуйста, бөтенегез. Вакытында яки вакытында җавап бирә алмасагыз, соңыннан булса да җавап бирегез, пожалуйста. Сораулар төрле булырга мөмкин. Ну, димәк, җавап бирмим дип җавап бирегез. Игнор булмасын иде. Андай бер күңелдә кала. Бәлки конкрет нәрсә икәнлеген без аннан соң сөйләшербез, монда сөйләшә торган тема түгелдер дип уйлыйм. Сорауларын дәвам итәм. Сорау Ринат Хасановичка, алый паруса буенча төгәлрәк мөмкинме? Бу гадәти булмаган форматта дип аңлыйм, әллә хәзер башка төрлерәк нидеме? Һәм төп рольләрне, бәлки Грей ролен Илдар уйныйдыр инде. Шулаймы? Асколько? Зур рәхмәт. Әлбәттә, менә ал җилкәннәрне бөтен чузлар, яшь тамашачылар өчен эшли торган театрлар аны куеп бетерделәр, аны мюзикл форматында, шулай ук шигъри форматта, аның фильмы да бар. Менә какой-то бер шундый куркыныч әйбер бар. Ничек иттереп хәзер бу куелган әйберләрдән, форматлардан узып, фильмнан узып, бу бик шәп әсәрне теге икенчерәк форматта тәкъдим итү кирәк иде. Һәм без Анна Новикова, мин бу сценографны бик хөрмәт итәм, ул яшь кенә булуга карамастан, бик кызыклы пространство уйлап тапты. Һәм шушы пространство безнең бөтен булачак спектакльнең теге тарихын үзгәртте. Ягъни ул шулай уйлап тапты. Александр Грин ул бит инде диңгезче, димәк, аңа кирәк иде диңгез. Ә безнең театр кичкенә, теге кичкенә генә көймәне генә анда йөртергә була. Анна бик нитә башлады, борчыла башлады. Әйдә булай тикти, зур залны без диңгезгә әверелдерик һәм тамашачыларны сәхнәгә мендереп, камерный форматта, ягъни яр яныннан әлеге тарихны күзәтик әле ди Ринат абый. Миңа бик ошады бу аның фикере. Һәм менә 70 тамашачы сиячак инде әлеге спектакль, 70 кенә тамашачы. Алла бирсә, пространство үзгәргәч, безнең менә макетны карап карадым, чыннан да безнең Анна Новикова үзе Асульга әйләнде. Һәм диңгез театр зурайып китте. Минем күңелем дә шулай иркенәеп китте. Һәм әлбәттә мондый форматта булгач, Асолыбызда безнең теге статик яши торган актриса булмый. Һәм моңа инде безнең шундый сыгылмалы, шундый бик хыялый актрисабыз бар, Альбина Нугманова, менә ул Асольны уйнаячак Алла бирсә. Ягъни спектакль әлбәттә шаккатты Розилә ханым.
Ассоль булачак һәм әлеге спектакльдә Ассоль безнең ике сыйфат, ике составта Айсылу исемле театр училищесыннан тагын бер кыз булачак. Практика. Аның өчен ул практика булачак инде ул. Артур Грейга килгәндә Илдар түгел, Илдар инде бераз гына инде үсте инде ул хәзер. Хәзер Искәндәр Низамиев, вот Артур Грейны Алла берсе уйнаячак. Шундый шулай ук бу спектакльдә театр училище балалары да катнашачак массовый күләм сәхнәләрендә. Бүтән театр артистлары да катнашачак. Менә шундый күбрәк бу музыкага, тән хәрәкәтенә һәм фикерләр агымына диңгез астында да булачак Рузилә ханым күренешләр, Ассольның су коенуы, Артур Грейның су коенуы, су астында алар бер-берсе белән очрашалар. Алар дельфиннарга утырып йөриләр, алар акулаларны күрәләр. Гомумән, менә балалар өчен шушы фантастик фигура кирәк иде. Һәм музыкада искиткеч, пластикада монда ут куючы буенча мен онытканмын икән әйтергә. Евгений Гансбург, алтын битлек лауреаты. Монда безнең театр диңгезгә, океан пространствына әйләнеп, без менә шушындый сәфәргә әзерләнәбез. Алла берсе бик кызыклы булыр дип беләм мин. Тегез купальниктан кыйналармы? Юк. Мин андый әйберләргә каршы күп монда шартлы әйберләр. Менә сезнең матур киемдә мин аларны йөздерәчәкмен. Бик матур шундый Фагыйлә Постельская уйлап табыр дип уйлыйбыз. Универсальный шундый кием уйлап тапты. Анда бер нинди аяклар да, тезләр дә һәм башка әйберләр дә күренмәячәк. Biz әле распределениены күргән идек. Монда ул бәлкем сырдыр, бәлкем интрига булып калыр. Җавап бирмәсәгез, безнең бер кызыклы бер артист тагын катнаша дип әйтергә була. Офицер раста. Минем вакытым булмады сезнең белән сөйләшергә, бәлкем монда бер ничек сөйләшеп интервью. Менә сирне ачтың, Илдар. Юк, интрига дип, можем интрига дип калдырырга, бәлкем Режиссерлар диалогы. Бу спектакльдә мин үземдә уйныйм. Өзімді ойнайым. Менә Марселовой мәрхүм Сәлимҗанов үз вакытында әйткән иде, мин режиссурага Мәскәүгә укырга кергәндә, Ренатый һәр режиссерның кичкенә генә бер көймәсе булырга тиеш. Ягъни син капитан булырга тиеш дигән. Шундый фатихасы булган иде. Һәм шуннан соң яңадан Мәскәүгә театр институтына укып режиссер факультетын бетердем. Менә бу әйбер искә төшкәч, нигә уйнамаска? Әлбәттә, мин анда бер сүз дә әйтмим. Бу спектакльдә бөтен диалогны һәм биюләрне, җырларны минем актерларым башкарачак. Анда 2 яссылык була. Менә тагын ачып бетерәм инде. 2 яссылык. Интрига дип калдырырга да була бит аны. Радиолокационная система, ягъни анда була киләчәк һәм үткән 2 яссылык бергә тоташа. Менә шул мин шул киләчәкнең капитаны булам инде. Һәм аның матрослары да булачак. Илдар, син минем ассистентым булачаксың әлеге спектакльдә. Анда сиңа текст бар инде. Менә анда инде ул ялтыраячак, Илдар. Анда инде ул шушы ассистент үткән түгел. Будущее татарча ничек була бу? Киләчәктәге матрос офицерны уйнаячак Алла берсе. Ягъни сүз олыгайган Грейме? Юк, олыгайган түгел. Киләчәктә дә бара ише 2 яссылыкта. Ягъни Картайгас киләчәге була бит инде Грей. Киләчәктә Артур Грей турында сүз бармы? Артур Грей ул үткәндә бара. Нә шундый ни? Бүтән әйберне ачып бетердек инде. Ну, менә шулай рольне, менә шулай тешләшеп алам инде, шулай булса да.
Ну, бу яктан әйтергә була, үпкәләштән идән түгел, без бик шатбыз катнашырга. Ренат абый безнең ул безнең мастер буларак та инде, мин аны инде 10 ел дәврендә беләм, һәм дә инде аның бер шул әйбере бар бик әйбәт. Безнең яңа килгән буынга, яңа килгән артистларга ул юл сала, ул аларның кулыннан тотып сәхнәгә алып менә. Шуңа күрә дә инде бу зур знаменательный спектакль белән ул менә безнең яшь нигезебезне тагын да ныгайта, яшь буынны менә шулай сәхнә бездә үстерә. Шуңа күрә менә шулай безнең театрда. Үпкәләштән түгел, шуңа күрә дә мин инде менә Ренат абыйның ассистенты булып утырам. Илдар, менә безнең 35-нче сезон бит инде, име? 35-нче сезонны шул 33-ен мин уйнаганмын инде, име? Аны Фәрит абый алып туташ менә ничектер аны шушы студия вакытыннан алып уйыштырган. Аны җитәкләп алып баручы безнең кемебез бар? Капитаныбыз бар. Ринат Мирса Хасанович, менә шулай булгач, ул инде менә театрны ул төзү белән әле алып барырга да кирәк. Менә сез алып барасыз, менә аның капитаны сез инде. Капитан бар. Рәхмәт. Сораулармы? Әйгесен. Сіз естер Романовзеле оқын журналы Кораж инсценировка лабораториясы турында біраз көбірек мәғлүмат берсеңіз еді. Сіздің яңа ғана Томға лабораториясы узды. Мектеп программасына кіргізілген татар әдебиеті әсерлері негізінде яңа инсценировкалар нәрсе планлаштырылачак, umuman кімдер катнашачак, ничек узачак? Рәхмәт. Мин кыскача гына әйттем инде, кемне чакырачак икәнлегебезне һәм кемнәр катнашачак безнең беренче этапта. Анастасия Букреева ул бик тәҗрибәле кеше, аның үзенең программасы һәм инде эшләү системасы бар. Ул 20ләп кешене туплап, кемнәр кызыксына, кемнәр яза, кемнең драматургиядә үзен сынап карыйсы килә. Шуларны туплап, ул иң беренче этапта 10 көн дәвамында бирәчәк теория һәм драматургия кануннары буенча менә бу теоретик өлешкә безнең яңалыкларны күзәтеп барыгыз социаль шелтәрләрдә дә һәм без аны әле сезгә пресс-релизлар белән дә җибәрербез. Анда теркәлергә кирәк булачак. Һәм теркәлү алдыннан безнең барыбер азмы күпме кем текст белән ничек эш итә, шуны да сынап карыйсыбыз килә. Без сорарбыз сезнең текстларыгызны да, ничек язасыз сез, сезнең әзерлек дәрәҗәгез, иҗади куәсе ничек менә язган кешенең шуларны безнең сынап карыйсыбыз килә. Анкеталарны тутырып, текстларыгызны җибәргәннән соң без аларны анализлап, инде 20ләп кешене сайлап алачакбыз һәм чакырачакбыз. Ул безнең театрыбыз мәйданында узачак, кеше сәхнәдә узачак. Һәм инде менә бу теоретик өлештән соң алга таба кемнәр белән ничек эшләячәген ул үзе сайлап алачак. Кайсы ике автор белән, ул икедән артык автор белән эшләү катлаулы булачак. Менә бу быелгы сезонда 2 кеше белән эшләргә дип ниятләп тора. Ул авторларны инде ул башыннан алып, ахырына кадәр аларның бөтен язу процессында ярдәм итеп, педагог буларак, наставник буларак, устоз буларак аларны текстны, драматургик материалын тамамлаганчага кадәр алар белән эшләячәк. Нинди классик әсәрләр алынасын безнең хәзерге конференцияда ук әйтәсебез килми. Без күбрәк театрда нәкъ менә бәләкәйрәк үсмерләргә күпмедер дәрәҗәдә безнең инде шактый гына ныклы репертуарда әсәрләр җитәрлек. Кече яшьтәге мәктәп балалары өчен әйбәт әсәрләр туса без бик шат булыр идек. Менә шул якны ныгытасы килә. Һәм әйтергә кирәк, бу очракта безнең сынап карыйсыбыз килә. Бу безнең үзебез өчен дә русчалатып әйтсәк риск. Без белмибез нинди авторлар булачак һәм нинди әсәрләр туачак икәнлеген, ләкин без моны эшләп карыйсыбыз килә, чөнки менә без яңа гына Петербургда Арлекин фестивалендә булган вакытта бик күп образовательный программа булды һәм анда
маленькая ремарка конкурсының читкалары гадәттә үткәрелә һәм без анда карыйбыз балалар өчен язган драматургларның әсәрләрен тыңлыйбыз. Кайсылары аның инде хәтта шундый театральләштерелгән форматта тәкъдим ителә. Барыбер яза торган авторлар һәм кызыклы материаллар җитәрлек. Безнең нәкъ менә Анастасияны чакырып, балалар өчен яза торган яңа авторларны барлыйсыбыз һәм алар белән эшләп карыйсыбыз килә. Бәлки быелгы ел ул теге беренче генә елдан булмаста зур нәтиҗәләр, ләкин миңа калса моны башлап карарга кирәк. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе. Шәһри Казан, Эльвира Шакирова, хәерле көннәр. Без менә монда утырдык та, шундый сорау туды. Байкалга ничә кеше барачак һәм журналистларны алып бармыйсызмы? Журналистлар дигән вакытта Татмедианы әйтәсезме? Юк, Эльвира Шакированы. Алай икән. Байкал фестивале ул дөресен генә әйткән вакытта алар быел үзләренә зуррак мөмкинлек булдыра алганнар, чөнки алар фонд президентских инициатив гранты нигезендә үткәрәләр бу фестивальне. Һәм бу фестивальдә алар анда шактый гына милли театрлар, Бурятия, Якутия һәм шулар исәбендә менә Татар театры буларак безне чакыралар. Безнең күршеләребез Чувашиядән анда барачаклар һәм алар күбрәк тюзларга, яшьләр театрларына йөз тоталар. Һәм инде аларның мөмкинлекләре менә безнең юлыбызны тәэмин итү, безнең анда баргачның яшәүебезне тәэмин итү. Без анда Тимур һәм Комета спектакленең составы белән барабыз. Ул әле спектакль менә артистлар гына дигән сүз түгел. Анда цехлар да бара, анда реквизиторлар да, костюмерлар да бара, анда монтировщиклар да бара. Шуңа күрә без мөмкин була алган кадәр безгә биргән исемлеккә сыешып барабыз. Без тәкъдим итә алабыз. Безнең белән журналистлар да килергә тели дип, бәлки безгә каршы встречный адым ясарлар. Рәхмәт. Әйе. Карашны дәвам итеп, анда эшләргә теләк белдергән 20 кеше арасында алар камил татар телле кешеләрне аласызмы? Әллә алар русчада эшләргә мөмкин булып, соңнан тәрҗемә итәсезме? Бу безнең иң авырткан сораубыз һәм бу сорауны күтәрмичә калмыйлар журналистлар язган вакытта бер генә мәкаләдә дә. Әгәр дә сез минем алдыма китереп бастырып, менә иң камил татар телендә сөйли торган безнең драматургыбыз яшьләрдән дип бу кешене китереп бастырсагыз, мин сезне азалачу. Шуңа күрә ике телдә дә булачак. Әлбәттә, без татар телле авторлар булса бик бәхетле булачакбыз. Ләкин Анастасия белән эшләячәк, аның янәшәсендә шулай ук тәҗрибәле остазлар, алар татар теле буенча белгечләр, алар татар теле мәсьәләсендә сакта торучылар. Шуңа күрә безнең лабораториялар вакытында да бу мәсьәләне күтәрәсез. Еш күтәрелә бу мәсьәлә, ләкин без башлап җибәреп, нәкъ менә татарча яза торганнарны беренче адымнарыннан аларга ниндидер тәҗрибә бирмәсәк, ул мөмкин булмаячак. Сер түгел, яшрен батран түгел, безнең проза язучыларыбыз һәм драматургия язучыларыбыз арасында да камил татар телле авторлар алар бармак белән санарлык. Бу проблема театрның проблемасы түгел, шуңа күрә алга таба мәкаләләр язган вакытта да ул проблеманы театрга бәйләп куймасагыз, мин рәхмәтле булыр идем. Рәхмәт. Һәм тагын минем шундый үтенечем бар, менә безнең монда яшел шарфтан утыра торган ханым. Ул Лилия Ильдусовна безнең театрның пиар бүлеген җитәкли. Безнең театрыбызда пресс-секретарь бар. Ул Фәнзилә Мустафина, сезнең барыгызга да таныш пресс-секретарь. Журналист һәм бүгенге көндә Кореев театрының пресс-секретаре. Минем исемем Луиза Николаевна Шарова була. Мин сезгә шулай ук әле журналистика һәм газета журналларда эшләү чорыннан ук таныш. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз
четерекле һәм сәяси характерда икән, турыдан-туры миңа язырга мөмкин. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз театрның матбугат эшчәнлеге белән бәйле, артистлар белән бәйле икән, Лилия ханымга язырга мөмкин. Әгәр дә сез ниндидер бездә булган вакыйгаларга пресс-релизлар килгәннән соң ниндидер аңлашылмаучанлыклар бар икән, безнең пресс-секретарь белән һәм шулай ук Лилия ханым белән элемтәдә булырга мөмкин. Бик рәхмәтле булыр идем, әгәр дә бу сораулар безнең ниндидер претензияларга әйләнеп калмыйча, матур итеп, гармонияле итеп хәл ителсә. Sorular var mı? Rinat Mirza Hasanovичтан sorusu idi. Ni için Green alınırga buldunuz bu küptenden alın sizin xiyal idimi? Әллә Минем шундай чор хәзер, менә бала яшь вакыты, тәрбияви вакыты, һәр вакытта шушы тәрбия, үзенең өйдәге тәрбия сәнгатькә ничектер якынайта һәм активлаштыра башлады. Менә әйтик, үземнең улымда мин хәзер күрәм, ул инде минем улымда гына түгел, ул башка гаиләнең дә проблемалары бардыр инде. Ул шул гаджетта һәм кайбер вакытта шул телевидение һәм гаджет системасында утыра. Ул шундый айтишник профессиясын сайлады, ул программист юлына басты, Аллаһка шөкер. Шулай да минем шундый күңелемдә бер ни бар, шик бар. Әйе, бөтен программа эшләнелә, бөтен әйберләр инде язучылар да, сәнгатькәрләр дә, ученыйлар да эшләп бетерделәр. Хәзер яшьләр ничектер ниндер потребительский шушындай нидә халәттә калдылар. Һәм яшьләр, балалар үз куллары белән ниндидер могҗиза эшләүне оныттылар. Ягъни даже хәтта гади әйберләр дә эшләүне онытып баралар. Менә шушы әйберне күздә тотып, бу Александр Гринның ал җилкәннәрендә Артур Грей үз куллары белән Асоль өчен могҗиза ясый. Ягъни ул корабль сатып алмый, ул иске көймә таба, аңа кирәкле аны җиһазлый, ал җилкәннәр булмагач, ул ак материалы җилкән эшләп, кояш байыган вакытта, шушындай ал төскә кергән чиракта, бөтен әйберләрне шулай уйлап, үзенең сөйгәне өчен, булачак сөйгәне өчен яшь кеше үз куллары белән могҗиза эшли. Менә бу могҗиза эшләүне шушы спектакль аркылы мин күрсәтәсем килде. Һәм һәр бала, һәр яшь кеше үз куллары белән бүген хәзер могҗиза эшли ала. Рәхмәт. Мәхәббәт хакына бит инде, әйе. Кемдер мәхәббәт турында әйтте. Әйе, мәхәббәт. Мәхәббәт хакына. Тагын бер генә әйбер сорыйсызга, Шекспир булды инде, Игрин булды, ниндидер киләчәктә нәрсә көтәчәкбез дип әйтсәк, сер булып калсын дигән җавап булачак. Киләчәктә Рәмис безне заман авторлары көтә. Классика көтмәй булмаячак. Классика инсценировкада булачак. Теге авторлар сер булып калсын инде. Безнең татар дөньясында һәм безнең Татмедиа белән театрлар дөньясында серләр ул бик шартлы төшенчә. Ул барыбер сер булып калмаячак. Яхшы. Бер кешедән артык күбрәк кеше белә икән, димәк инде сер түгел. Сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен һәм алга таба да сезне көтеп калабыз. Сез безгә ничек кадерле, безне дә кадерләргә өйрәнсәгез иде. Рәхмәт.